Коллары иң йомшак куллар, шул куллар пешергән ризыклар иң тәмле ризыктыр дөньяда. Дуслар, чираттагы тапшыруыбызда әниләр һәм бәбиләр темасы, ягъни бездә кунакта Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Хәния Фәрхи һәм аның яраткан кызы, өлкән олы кызлетик Алия булачаклар. Әлеге бәйрәм табынын нәкъ менә алар әзерләячәк. Димәк, Шимбә көндезге сәгать 11-дә CMTV каналында тәмле көрәш карагыз. бик тәмле булачак, дуслар, бәйрәм белән. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.